Мәдинә Маликова. Шешке балы. Бая баргач, малайның не өчен кирпеләрен шул хәтле тырпайтып каршы алганы аңлашылды хәзер. Ул Гамилне наркотиклар турында белә дип уйлаган. Шуңа күрә миндә катышың булмасын, син минем атам түгел дип әйтергә алдан ук әзерләнеп, дошманлык хисен куертып куйган. Шул рәвешле кинәт кенә ата-анага арка белән борылып була микәнни? Хәер, Гамилне ата дип, Сәгъдияне ана дип тоямысың әле ул? Ни аңлатып та, үгетләп тә, әти, әни дип әйтә алганы юк. Теләйләнми. Җанны якынлыкны тоймый. Күңел бикләренең ачылганы юк. Бәс шулай икән, участковый хаклы булып чыга түгелме? Шит ятның киләчәктә дә шит булып калуы хәерлерәктер бәлки. Хастаханәдә төшкә аштан соң йокы вакыты җиткән икән. Урам як ишекне бикләп куйганнар. Гамил арткы яктан керде. Андагы ишек ябылмый, чөнки яңа килгән авыруларны кабул итәләр. Ул шыпырт кына басып, икенче катка менде дә палата ишегеннән башын тыкты. Макар аны көтеп ята иде күрәсең, шундук кузгалып чыктылар. Алар яне аргы башка, күк клеенка җәелгән арба янына барып бастылар. Мин Гамилнең сүзе киселеп калды. Харитоновларны ничек әйтергә? Фамилиясе беләнме? Әллә әтиең дияргәме? Ата шундый була димени? Геннадийга бардым, дип дәвам итте ул. Иномарка хуҗалары аңа килгәннәр. Синең чынында кем малай икәнеңне белгәннәр. Аннары бераз тынып торды да, хәлләр менә шундый дип өстәде. Малай йөзен читкә борды, кулларын соргылтка буялган салкын диварга куеп, маңгаен тирәде. Ул кечерәеп, тагы да ябыгып киткәндәй тоелды. Тик ни гаебе бар иде соң аның? Дөньяга күзе дә ачылмаган минутта аны адаштырганнар, үз оясыннан тартып алып, шитләр янына илтеп салганнар. Һәм моны өлкәннәр эшләгән. Анасы, газиз атасы яклап калмаган. Ят ояда ниләр генә күрмәгән дә ул, ниләр генә кичермәгәндер. Кызгану хисеннән Гамилнең йөрәге кысылды. Бу минутта ул үзен шиксез гаепле тойды. Улым, балам, диде ул малайның калтыранган тар җилкәсеннән кычып. Елама. Без бергә бит. Әти, диде Мохтар башын аның иңенә салып. Әти, не оставляй меня здесь. Мне страшно. Куркам, әти. Курыкма, улым. Әти янында куркалар димени. Алып чык син мине моннан, әти. Врачлар сиңа дәваланырга кирәк ди бит, улым. Әтигеләр килсә, мине тотып алып, ник килсеннәр алар монда? Ни эшләсеннәр синең белән? Алармы? Алармы? Беләсеңме, күпме таләп итәчәкләр синнән? Әйткәннәрен бирмәсәң, беләсеңме ни була? Ни? Минем колакны кисеп конвертка салып сиңа җибәрәчәкләр. Аннары борынны. Каян алдың син буларны? Телевизордан күрдеңме? Андый хәл дөньяда була димени? Алар телевизор карамыймы? Алар күрә, күргәнен кылана, үтереп ташлауда берни тормый алар өчен. Ник үтерсеннәр сине? Аннан ни файда? Башкаларга сабак булсын өчен. Син тынычлан әле. Мин хәзер барам да, алар белән үзем сөйләшәм. Син аларга минем әтием икәнлегеңне үзең әйтәсеңме? Үзеңме? Башка ни димсең? Мохтар кирфеген дә какмый аңа текәлде. Аның шар ачылган кара күзләре төбендә куаныч кояшы калыккандай тоела иде. Алар синнән бик күп кайрачаклар бит. Сөйләшергә, белергә кирәк башта. Аннары күз күрер, качып йөрсәк, ачуларын гына китерербез. Күп сораячаклар, әти. Сорарлар шул. Гамил әйтергәме, юкмы дип бер мизгел тукталып торды. Аннары туп-туры улының күзенә карады. Синең каныңда наркотик тапканнар, диде. Малай кинәт дирт итеп кабынды. Ялган, дип кычкырды. Яңадан тикшерсеннәр, хәзер үк килсеннәр дә анализ алсыннар. Дөрес түгел дисең инде алайса, диде Гамил сузып кына. Тегеләрнең эше, гаи алар яклы. Гамилнең аңа бик тә ышанасы килә иде. Әйткән сүзенә түгел, сүзләрнең дөрес булмауы да ихтимал. Улы күңлендә намус чаткысы барлыкка ышанасы килә иде аның.
Ике ир бала тәрбияләп үстергән кайгыртучан ата буларак, ул баланы һәр кылган гөнаһы өчен кычкыртып тәүбә итәргә кирәк дигән фикердә тормый иде. Кайчакта яшерүе, үзен гаепсез итеп күрсәтергә тырышуы да начар түгел. Әгәр эштән оялса, ул эшен бүтән кабатламаска үз-үзенә ант итсә һәм антына тугры калырга тырышса, Гамил улын күкрәгенә кысты. Малайның әле ныгып ук җитмәгән кабыргалары аша кыш баласындагы кебек тибенү сизелә. Һәр тибеше әти кешенең йөрәк сулкылдавына кушыла иде. Коридор борылышыннан лап-лап басып, юан гәүдәле ак халатлы бер хатын килеп чыкты. «Бу нәрсә?» диде ул, ысылдау катыш каты пышылдап. «Сез ни эшлисез монда? Кем кертте сезне? Хәзер үк чыгып китегез!» Гамил Мохтарның башын сыйпап, бүлмәсенә таба этеп җибәрде. Үзе баскыч ягына борылды. Хатын сукранып, аның артыннан атлады. «Режим бозарга ничек уялмыйсыз? Бүтән әшәклек сезнең кебек әтиләрдән башлана. Балаларыгыз сездән ирәнә!» Иномарка хуҗаларын ул машина ремонтлый торган мастерскойдан эзләп тапты. Күн тужурка кигән такыр башлы ике таза егет күзгә карап сөйләшмиләр. Әмма сүзләре монтировка белән кизәнгәндәй саллы һәм куркыныч иде. «Вот отец!» Үзен кара диде берсе, ялтырап торган зәңгәр су яшькелт BMW янына алып килеп. «Капотны алыштырырга кирәкме?» «Кирәк. Үзең беләсең, мондый машинаның капоты калшайса, чүкеч белән кагып-сугып кына төзәтеп булмый. Бу синең калтырашың кебек, аннан-моннан цемент белән сылаштырып, өстен себерке белән буяп куя торган түгел. Бамперны, ишекне, крылоны, фараларны, һәммәсенең өр-яңаларын Мәскәүдән алып кайтырга туры киләчәк. Моннан табып булмый. Без әле бәяне Мәскәүдәгечә генә куябыз. Юл хакын сорамыйбыз. Телисең икән, әйдә безнең белән үзең бар, яки алып кайтып бир. Безгә барыбер». Җәмгысе 100 меңнән арта икән. Өр-яңа 2 акадан артык. Гамилнең тамагына кайнар бәрәңге боткасы төйлгәндәй булды. Бу кадәр үк булыр дип уйламаган иде. Гайның тикшерү нәтиҗәләрен көтәргә кирәк диде ул көч белән. Алар ни әйтер бит? «Ярый алайса көт» диде егет әкрен тавыш белән, әмма бик шомлы итеп. «Алар мөгаен берәр айдан нәтиҗәсен әйтерләр. Бәлки гаепне бездән табарлар. Алай булса, синең кул арбаңны бер сүзсез рәтләп бирербез. Без гаделлекне саклый беләбез. Ләкин әгәр дә гаеп синең наркотиктан исергән кешегеңдә дип карар чыгарып бирсәләр, ул чакта инде 100 мең белән генә котыла алмассың. Машина сәгать сайын кирәк. Аның тик торуы беләсеңме күпме каза китерә, ә? Булай да бер тәүлек тордык инде, синең кайтканыңны көтеп. Сиңа, отец, бер көн вакыт бирелә. Бер тәүлек. Иртәгедән счетчикка куябыз». «Көненә ничә процент?» дип сорады Гамил. «Бу сиңа банк түгел, процент санарга. Килгән каза санала монда. Беләсеңме күпме тора безнең бер көн? 10 мең. Исеңдә тот, папаша, 10 мең. Көненә». Ул бераз тынып торды да, «И не вздумай сочковать», дип дәһшәтле кисәтте. «Безнең белән шаярып булмый. Зыян салгансың икән түлә. Малай ясый белгәнсең икән, аның өчен җавабын да бирә бел. Уйла, малайың 100 мең торамы юкмы?» Макар Мохтарның ни өчен курыкканы аңлашылды. Элегрәк тәбрәүләрнең фатирын саттырып, акчаларын алганнары хакында, икенчеләрен кыйнап бурычларын түләттергәннәре турында сүзләр ишетелгәләп тора иде. Малайны имгәтеп ташларга да күп сорамаслар. Алла сакласын. Күрә торып, үз балаңны харап иттереп булмый бит инде. Дөнья малы дуңгыз каны, башкына исән булсын. Тынып торган мизгел эчендә Гамилдә шундый уйлар йөгереп узды. Шөкер, ул йыгылып ятканнардан түгел. Абзары тулы мал, өе тулы җиһаз, кара көнгә дип җыеп куйган 15 мең маясы шкафта ята. 7 ел элек илдә үзгәрешләр башланып, саклык кассаларына тапшырган акчалар дөрләп янганнан соң, банклардан гайрәт чикте. Бар булганны өйдә тоталар. Мәскәүдән алып кайткан 2 келәмгә акча аласы бар тагын. Әлбәттә, таныш белеш, туган тумачага барып баш ияргә туры киләчәк. Сәриягә дә янчыгын җиңеләйтергә кирәк булыр. Дөрес, борынын җыерыр балдыскай ялгызкай. Җизнәсен энәп битерми,
апасын аңа әрәм саный. Әмма бу юлы ярдәм итми калмас. Бигрәк тә Сәгъдия гозерләп сораса. Башка акча кайгысы төшсә, бүтән гамнәр онытыла. Гамил белән дә шулай булды. Кемгә барып ялынырга? Кәттә егетләр белән араны ни рәвешле тизрәк үзәргә дә, ничек итеп Мохтарны кире алып кайтырга дип планнар кору малайның наркоман булуы хакындагы хәсрәтле уйларны чигендергән. Геннадийның Җәмилне үзенә алырга теләве хәтердән үк чыгып киткән иде. Ә бу вакытта Макар Мохтарның йөрәгендә, диңгездә давылга эләгеп, трюмында ут чыккан караптагы кебек каршылыклы хисләр айкала. Ул өмет белән гаҗизлек арасында бергәләнә иде. Кайбер җан ияләре бер гомер эчендә үз рәвешен танымаслык итеп үзгәртеп бетерә икән. Әйтик менә күбәләкләр. Макарның телевизордан күргәне бар. Башта алар корт булып дөньяга килә. Бераз үскәч, ефәккә төренеп, берни күрми, ишетми торган курчакка әверелә. Тагын күпмедер вакыттан соң гына шул ефәк арасыннан күбәләк булып очып чыга. Нигә кешеләр дә шундый түгел икән? Менә хәзер Макар шул күбәләк корты кебек төренеп куяр иде дә, беркемгә дә күренмәс булыр иде. Үзен аның әтисе дип игълан итеп, әрле-бирле тулганып йөри торган бу абзыйга да, БМВ ияләренә дә, милицияга да. Кыска гына гомерендә бик күп буш сүзләр ишеткән, җәберләү кимсетүләрнең шаһиты булган һәм аларны үз җилкәсендә тотыган бу малай, Гамилнең сүзләренә бер мизгелдә ышанган кебек булса да, ул чыгып китүгә шик-шөбһә кочагында калды. Җаны бергәләнә башлады. Сикереп торасы, чыгып качасы килде. Аның күңеле ярсый, ашкына, тәне тартыша, мие кызыша иде. Нәрсә ул ак халатлы апаларның сүзләре, дару тимәләре, укол дип кадаган энәләре. Аңа даруның үзенә айрым бер төрлесе кирәк, шытырдавык сигарет кәгазенә төрелгәне, калакта эретеп, энә белән тамырга җибәрә торганы. Ләкин аны монда бирмәячәкләр. Һәм син минем балам, синең өчен бөтенесен эшлим дип, аңа дымлы күзләре белән мөлдерәп караган бу абзый да алып килмәячәк. Аның хәлен аңлыймыни ул? Мондый хәлне фәкать үзе татыган кеше генә белә. Шушы рәхәтне бергәләп кичергәннәр генә. Марк, Андрей, Илсур. Шуларга барырга кирәк. Маркның кесәсендә кичә аның бөтен акчасы китте. Ул арада тотып бетермәгәннәрдер. Бераз булса да калган булырга тиеш. Аңа күп кирәк түгел, бер укол гына. Ширки тешләгәннән дә җиңел бер чәнчү. Һәм шуннан соң аяк бармакларыннан алып балтырларга, аннары тездән искә күтәрелеп, әкренләп бөтен тәнгә тарала торган җылы, татлы дулкын. Күз карашын урап алган алсу зәңгәр су томан. Тәннең иң татлы ризыклардан ала алмаганча, сулышларны кисеп, йөрәкне ышындырган ләззәте. Макарның хәзер үк менә шушы минутта шул ләззәтле дулкыннарда тирбәләсе, татлы томанда бар гамнәрне онытып кинәнәсе килә иде. Тик моннан ничек чыгып ычкынырга? Хастаханәдә йокы сәгате, палаталарда, коридорларда тынып калган. Кымшансаң да ишетеләчәк. Сәгать 4 җитеп, авыруларның кузгалганын, ыгы-зыгы купканын көтәргә кирәк. Вакыт исә узмый да узмый кебек. Әнә тәрәзә аша сузылган кояш нуры бер урынга ябышып каткан шикелле. Аңа эләккән тузан бөртекләре генә җимелдәшеп биешә. Бу уколны аңа беренче тапкыр күрше малайлары үз йортларының баскыч мәйданында кададылар. Анда 9нчы каттан өстәрәк, түбә астына алып менә торган тимер баскыч янында бер аулак урын бар. Элегрәк малайлар чырмага ук менеп йөриләр иде. Ләкин биредә яшәүчеләр угауга куптаргач, кыршылган ишеккә алагаем олы тимер бик кагып, амбар йозагы салып куйдылар. Әтисе ишеп кайтып сугыш куптарган чакларда Макар әнисенең Элены күтәреп чыгып киткәнен дә көтеп тормыйча, шушында менеп кача торган булды. 4-5 яшьләрендә ул әнисен кызгана, аны якларга маташып, итәгенә ябышып, үзгәләнеп елый торган иде. Нәни йодрыгы белән әтисенә кизәнгән чаклары да булгалады.
Тик бір-ике тапкыр Геннадий аны тибеп очырганнан соң, һәм мондый тавыш, орыш әледән-әле кабатланып торгач, ул бу хәлләргә күнекте. Әти-әнисе талаша, ә малай күрми, ишетми кебек, шүплек башыннан табып кергән ватык уенчыклар белән булыша, яисә китап актара. Ни ярсыган, ни кыйналган булса да, Эльза моны күрә, сизә иде. Элегрәк ул, улым үсеп җиткәч мине яклар, кыйнатмас дип киләчәккә өмет белән яши иде. Ләкин тора-бара бу өмет изелде. Ире кыйнаганнан соң, сызланып елаганда, ана бәгырен тагындан ныграк кисеп, бер уй уза торган булды. Бала мине кызганмый, яратмый. Асылда исә бу бик табигый иде. Мондый яшәештә баланың күңеле катмый мөмкин түгел. Күңел җан тән кебек бит ул. Әгәр тәннең бер җире гел-гел ышкылып бәргәләнеп торса, ул урында тире кубып шиләнә. Әмма тора торып, ул бирчәя, катылана, бәргән ышкылганы сизмәс дәрәҗәгә җитә. Шул рәвешле тән үз-үзен саклый. Әгәр шулай булмаса, ул чиреп таркалыр иде. Адәм баласының җаны да шулай. Кайгы хәсрәт, газаплардан башта ул әрни, сызлана, ләкин рәнҗүләр өсте-өстенә кабатланып торса, бирчәя, тоймаска, газапларны эчкә үткәрмәскә әйләнә. Әгәр дә шулай булмаса, кеше акылдан шашар иде. Үсеп килгән баланың рухы үзен үзе сакларга тиеш иде. Аның хәлен өлкәннәр күз алдына да китерә алмый бит. 6-7 яшьлек баланың биеклегеннән караганда, әтисе аңа коточкыч дәү, әкияттәге дию кебек булып күренә. Аннан саклану да, качып котылу да мөмкин түгел. Мондый очракта баланың хәлен кара урманда котырган аю кочагына эләккән кеше белән генә чагыштырып буладыр. Йөрәге ярылып үлмәс өчен Макар курку, кызгану ише тойгыларны күңел түренә үткәрмәскә тиеш иде. Һәм ул сизмәскә, ишетмәскә өйрәнде. Бираздан карават астына яшь шкафка качу җаен тапты. Ә инде тагы да үсә төшкәч, өйдән бик җәһәт кенә чыгып тая торган булды. Бу шартларда аның 13 яшенчә наркотиклардан читтә калуы үзе бер бәхет һәм мөгъҗиза иде. Тәмәкегә ул 12 яшеннән өйрәнде, һәм аны әтисенең кесәсеннән чәлдерә иде. Февраль айы иде. Урамда салкын һәм җил, ә ул өйдән курткасында ала алмый чыгып чапты. Әниләре Элечканы күтәреп, икенче каттагы күршеләренә кирип китте. Ул гадәттә шунда аяксыз барый карт белән аның карчыгы Рабига әбинең бер бүлмәле фатирында Геннадийның кытырынуы басылып, йоклап киткәнен көтеп утыра. Дөрес, сәрхуш аларны биредә дә тынычлыкта калдырмый, дулап төшеп җитә, әмма барый абый ишек чылбырын ычкындырмый. Ярыктан гына: "Бездә түгел алар, үзебезгә дә урын тар әле", дип җавап бирә. Эльзаның кызын кочаклап, аларның идәнендә төн чыккан чаклары да булгалый. Макарның исә күгәрчен тизәге түшәлгән, тузанга туенган җылы чормада шүплектән тапкан иске мыскыны җәйгән ятагы бар иде. Күгәрченнәрнең прых-прых очканын, иртәләрен гөрләгәнен тыңлап күп вакытлар үткәрде уланда. Аның янына башка малайлар да менгәли. Күрше-күлән арасында һәр вакыт күпне күреп, арттырып сөйли торган абзый апалар була. Чырмага малайлар кирип чыгып йөргәнне дә күрделәр. Сукраныштылар, йортлар идарәсенә гариза язып бирделәр. Шуннан соң слесарьлар килеп, чырмадагы чүпрәк чапракны чүп савытына чыгарып ташладылар һәм ишеккә бик салдылар. Шулай итеп, малайның җылы, йомшак, иң мөһиме аулак урыны юкка чыкты. Ул бетон идәндә, аскы каттан аз-маз саркыган саргылт яктылыкта, мәче исе килгән почмакта сәгатьләр буе пысып утыра торган булды. Февральнең бу салкын кичендә өйдән чыгып ычкынганда, ул аягына итеген киеп өлгерә алмаган иде. Кирләнеп каткан ыек башлары белән бетон басмаларга тавышсыз басып менеп барганда, кыргый җанвар сизгерлеге белән өстә кемдер барын тоеп алды ул. Тынын кысып, башын сузып карады. Нәкъ шул минутта баскыч мәйданчыгында шырпы сыздылар һәм 3 малайның бер ноктага иелгән йөзләре күренде.
Бер малай кулында алюминий кошык, икенчесе ак шприц тоткан иде. Күрше йортларда яшәүче 9-10 класс укучылары Марк, Андрей, Илсур иде булар. Алар үзләреннән кечерәк балаларының акчаларын тартып алалар. Әти-әнисенә әләкләгәннәрне тотып тукмыйлар иде. Макарга да тамызганнары булгалады. Малайлар арасында «Ани колютсы» дигән шишпыш сүзләр дә йөри иде. Макарга чигенергә, кире китәргә кирәк иде билгеле. Ләкин кая? Өйдә аракыдан кутырган ата, урамда суык, күңелнең дә алгысаган чагы. Нигәли куркып торсын? Үз йортыла бу. Һәм ул батырайып, ишетсеннәр өчен каты-каты басып өскә атлады. Ут сүнде. Малайлар пышаманда калдылар булса кирәк. Мин бу Макар дигән тавышка кымшанышып алдылар. Янә шырпы сыздылар. Макар булсаң кил инде алайса, диде малайларның өлкәнрәге Марк төксегенә. Һәм шаулама. Ул кесәсеннән бармак буегына кәгазь төргәге чыгарды. Аны сүтеп эчендәге бер чиметем ак порошокны Илсур кулындагы алюминий кошыкка салды. Аннары идәннән пластик шише алып су өстәде. Андрей янып торган шырпыны кошык астына китерде. Бераздан Марк сыйыкчаны шприцка суыртып алды. Аннары эчесе дә борылып Макарга текәлделәр. Телисеңме? Диде аңа Марк. Малайның йөрәге шымланып китте. Наркотик кулланырга ярамый. Ул зарарлы дигән вәгазьләрне күп тапкырлар ишеткәне бар иде. Ләкин әле генә өендә кичергән хисләре аның күңелендә бөтен дөньяга үчләнү хисе уяткан иде. Текрергә өлкәннәрнең вәгазьләренә. Сиңа акыл саталар, ә үзләре әнә ни кыланалар, эчәләр, тарталар, кайтып өйдәгеләрне тукмыйлар, куып чыгаралар. Алар шундый булгач, ник әле Макарга ул наркотик дигән нәрсәне кулланып карамаска? Шул кадәр начар нәрсә булгач, бу малайларсың 1000 мәшәкать кичеп ни өчен аны татырга ашкына? Аларга яраган алкоголик малайына ярамыймыни? Ләкин ул малайларның күпчелеге кебек үк уколдан курка иде. Шуңа күрә баскычтан кире борылып аска төшәргә омтылыш ясап карады. Тик аны свитер җиңеннән каптырып алдылар. Нәрсә шыр җибәрдең? Егет бул, менә кара. Һәм Илсур чалбар кайышын сыдырып алды. Курткасының сул җиңен салып, свитер җиңен сызганды һәм беләген кайыш белән буып, бармакларын бер йомарлап, бер язгалап, аскы яктан саркыган саргылт яктылыкка таба авышты. Марк дигәнче аның беләгенә энәне батырды. Макар күзләрен чытырдатып йомды. Ул кире күзен ачканда Илсур диварга сөялеп тора, ә Марк кулындагы шприцта сыйыкчаның күп өлеше калган иде әле. Малайлар порошокны бер юлы эреткәннәр һәм бер юлы суыртканнар да хәзер шуны чиратлашып кадыйлар иде. Марк карашын Макарга төбәде. Хәзер синең чират. Наркоманнар һәм җинаятьчеләр арасында бәйләү повязать дигән сүз бар. Шаһитның телен йозаклауның иң яхшы чарасы аны җинаяткә катнаштыру дигән сүз бу. Бу өчәү ирексездән шаһит булган малайны булай гына җибәрергә ярамаганын яхшы аңлыйлар иде. Андрей аның җиңен сызгандырды. Илсур кайышы белән беләген буды. Макар энәнең кадалганын сизми дә калды. Тиз арада зиһенне томан саргандай булды. Баш әйләнде. Тәндә ниндидер аңлатып булмаслык җиңеллек сизелде. Бик үк рәхәт дип тә әйтеп булмый иде кебек. Бераз гына күңел булганып торган шикелле. Әмма уйлар таралды. Курку да, шомлану да эреп юкка чыккандай булды. Тәмәке белән дә шулайрак була бит. Беренче тартып караганда кыт очкыч тәмсез тоела, баш әйләнә, күңел булганы. Бүтән авызга да алмассың кебек. Тик бераздан янә җае чыккач, чыннан да шулай күңел кайтаргыч нәрсәмени соң ул дигән уй туа. Тагын татып, сынап карыйсы килә. Һәм син каршыңда авыз күтәреп, кинәнеп, ләззәтләнеп тартып торган иптәш малайыңа бер-ике генә суырт әле дип ялынасың. Икедән соң өченчесен, аннары тагын. Тора-бара баш әйләнү, күңел булганулар кими, рәхәт бер җиңеллек, гамсезлек тоя башлыйсың кебек. Инде исе сосы, тәме ачы булып тоелмый. Ул биргән җиңеллекне көтеп ала башлыйсың.
Аннары инде әниең мәктәптә ашарга дип биргән сумнарыңны җыеп, тәмәкене үзең сатып аласың. Наркотикка күнегү исә күпкә тизрәк булып чыкты. Икенче тапкырында инде Макарны кыстап торырга да кирәк булмады. Шул рәвешле бер ай эчендә 3-4 тапкыр кабатланды бу. Ә язгы бер кичтә шул ук мәйданчыкта кашыктагы порошокның суда эрегәнен, аның шприцка тулганын ул йотлыгып күзәтә, алдан ук җиңен сызганып куйган иде инде. Марк башта Андрейга укол кадады, аннары Илсурга. Аннан соң шүгәләп, сул беләген сул тезенә куйды да, уң аягын аның өстенә китереп салды. Кан тамырларын кысты. Аннары бармакларын бер ыештырып, бер язып маташканда, башын күтәреп Макарның чырайына текәлде. Нәрсә, сиңа да кирәкме әллә? Бир, диде Макар, үзе дә сизмичә. Бир дә бир. Андрей казнасы калыккан дип беләсеңме әллә миндә? Мин бирәм дип, әнисе төшкене ашарга дип биргән сумнарны, тиеннәрне чалбар кесәсеннән чыгарды Макар. Шушы гынамы? Син беләсеңме бер доза күпме тора? Күпме? 150 тәңкә. 150? Бу сумманың зурлыгыннан бигрәк Макарның тез астына кадалган инәдән шприцтагы сыекчаның саркып бетүе шашар дәрәҗәгә китерде Макарны. Аңа кадарга калмады. Әгәр көче җитәрлек булса, ул шунда стенага сөялеп мәлҗеп утырган Илсурны да, Андрейны да шошып типкәләр. Маркны баскычтан тәгәрәтеп төшерер иде. Әмма бер үзең ишәүгә каршы сугышып булмый. Макар аска томрылды. Ничек тә булса 150 тәңкәне юнәтергә. Ләкин йортта туздырырлыгы туздырылган, сатарлыкны сәрхуш хуҗа үзе сатып бетергән иде инде. Акча ул бергәләп кәсеп иткәндә генә табыла, диде аңа бер очрашканда Марк. Кәсеп дигәне шәһәр тирәсендәге бакча йортларын талау булып чыкты. Макарны кечкенә тәрәзәләрдән керергә, чырмаларга, үрмәләргә бик тә кулай дип таптылар. Алюмин савыт сабаны, таякларны, торбаларны җыештырып, пунктларга тапшырсаң, шактый акча юнәтеп була иде. Берсендә 3 метр чамасы биеклеккә баганалар өстенә куелган алюмин бак та туры килде. Кайсыдыр бер байы җәйге душны шулай ясаган иде. Аны сөйрәп төшереп, изгәләп, 4 почмагыннан тотып илтеп тапшырырга дип барганда, милиция эләктереп алды. Эшне зурга җибәрмәделәр җибәрүен, әмма карточкага төшереп, исәпкә алып куйдылар. Шулай итеп, Макарның беренче тапкыр героин тотып караганына 4 ай вакыт узган иде. Бу чор эчендә күпләр ансыз яши алмас дәрәҗәгә җитә. Бик сирәкләр генә тиз арада күнегеп бетми. Табигать тарафыннан бирелгән ныклык, нәсел тамырыннан килгән сәламәтлек бу афәткә каршы тора. Көчле радиациягә эләккән кешеләр дә барысы бер юлы егылып үлми бит. Кемнәрдер бу дөнья белән бик тиз бәхилләшә. Икенчеләр яши дә яши бирә. Макар оланлыкка кайткач 2 атна түзде. Ләкин инде ахырда тәмам тәкатьсез хәлгә килде. Гамил белән Сәгъдия аның күндәмлегенә, хәтта тәресен дә карышмыйча салганына куаналар. Моны яхшыга юрыйлар. Малайның уйлары исә бөтенләй башкада иде. Җитмәсә, йортта аңа бернинди шөгыль юк, рәтләп сөйләшер кеше юк. Барсының да үз мәшәкате. Макарга аңлашылмый торган үз теле. Малайның эше бик нык пыша башлады. Гамил белән Мәскәүгә барудан да бернинди җиңеллек булмаячак иде. Анда ни калгансың? 3 көн буе машина кабинасында шушы абзыйның акыл сатканын, татарча ирән дип ят сүзләрне ятлатырга маташканын тыңлап утыргамы? Малай Толлыны, үзенең пычрак подъездын, аның да эске каттагы мәйданчыгын, Маркны, Андрейны, Илсурны, алар белән бергәләп гамсезлек томанында йөзгән минутларын сагынган иде. Газельнең капкадан чыгып киткәнен түземсезлек белән көтеп алды ул. Төнне көчкә уздырды. Иртәгесен иртән, башкалар эшкә киткәч, акчаны алды да машинаны кузгатты. Толлыга килгәч, өенә кереп тә тормыйча, Маркны эзләп тапты. Егетнең кыяфәте ачулы, күз карашы гаҗизлек белән тулган иде. Андрейның әтисе бай кеше, зур җитәкче, улының наркотик кулланганын белеп алган. Улына сиздерми генә анализын тикшерттергән.
Аяныч нәтижәне белгәч, малайны байлар гына ята торган ябык хастаханәгә илтеп салган. Илсур исә өеннән чыгып качкан. Әтиләре милиция аша радиодан, телевидениедан игъланнар биреп эзләткәннәр икән. Кыскасы, Макарның акча белән килеп чыгуы Марк өчен бик вакытлы булды. Алар шундук шәһәр читенә юнәлделәр. Порошокны анда теләсә кайчан табып була икән. Марк акчаны алды да бикле капканы ачтырып биек кыйма артына кирип китте. Уколны машина эчендә кададылар. Бер 10 минуттан кузгалып кире шәһәр үзәгенә таба киттеләр. Һәм шытырт. Макар аны-моны аңышканчы Марк машинадан чыгып тайган, акчалар да аның кесәсендә киткән иде. Хәзер ни булыр инде? Үзен аның әтисе дип исбат итәргә маташып йөрүче бу абзый ни эшләр? Өенә кайтып кына җитсен. Бөтенләй икенче якка әйләнеп төшәчәк әле ул. Макарга кул селтиячәк. Кайда үскән, шунда яшәсен дип кенә җибәрәчәк. Өлкәннәргә бернинди ышаныч юк аларга. Әнә, атасы Геннадий. Айныган сайын бүтән эчмим дип ант итә. 2-3 көндә үтми, тагын гылкынып, йырткычка әверелеп кайтып керә дә, сугышырга тотына. Бу авыл агае да кайтып, шкафын ачып карасын әле. Акчасы юкка чыкканын белсен. Монда килеп тукмап китәргә дә күп сорамас. Бәлки, милицияга барып әләкләп, утыртып та куяр. Аңа хәтле теге крутойлар килеп кермәсә. Таярга кирәк моннан яхшы чакта. Юк булырга, күзгә күренмәскә әйләнергә. Малайның ныклы карары шундый иде. Ләкин ул ниятен тормышка ашырырга өлгермәде. Йокы сәгате бетүгә шәфкать туташы килеп керде дә, Харитонов тор диде. Әйдә киемнәреңне алыштырырга кирәк. Сине башка җиргә күчерәләр. Гамил аканың ямшәйгән канатын домкрат белән кайырып, тәгәрмәчне әйләнерлек итте дә, кузгатып үз фатирыннан ерак түгел түләүле стоянкага куйды. Аннары газель белән авылга кайтып китте. Капканы Җәмил ачты. Машина туктаганны ерактан ук ишеткән булса кирәк. Исән-сау тордыгызмы дип сорады Гамил, ишек алдына кирип машинадан төшкәч. Улым димәде, йөзенә туры карамады. Малайның хәлсез асылынып торган кулын гына алып кысты. Җәмилнең исә исәнме дигәч тә тотлыгып калуында да, нишләргә белмичә быегып басып торуында да улы хәсрәт сизелә иде. Тик Гамил моны күрмәмешкә салышты. Бу хакта уйламаска тырышты. Соңыннан. Искә ишелеп төшкән борчу мәшәкатьләрдән котылырга кирәк башта. Булдырга 2 кулын кыска балаклы чалбарның кесәсенә тыгып, Газим чыгып басты. Аның бөтен кыяфәтендә сагаю сизелә иде. Исәнме, улым? Исәнме, әти? Гамил ашыгып аның яныннан эчкә узды. Малай арттан атлады. Әти, күрдеңме тегеләрне? Ни диделәр? Малай сабырсызлана, күрәсең, әнисе аларга әтиләренең Мәскәүдән кайтып Таллыга киткәнен әйткәндер. Ләкин ул Мөхтар хакында турыдан сорамады. Соңыннан, улым, соңыннан. Бераз сабыр ит. Барын да сөйләрмен. Гамил ашыгып шкафны ачты. Андагы конверт буш иде. Акча юкка чыккан. Башка сыймаслык иде бу. Мондый хәлнең инде күптән булганы юк иде. Балаларның тәпи йөреп, теле ачылган, әмма әле аң кирип җитмәгән чорында шундый бер вакыт булып ала бит. Бөтен әйберне актаралар, һәммә нәрсәгә тияләр. 5-6лар тирәсендә акча чәлдереп, авыл кибетеннән конфет алганнар да булгалады. Әллә шкаф тартмасын бикләп тутыкмысың, дигән иде аптырагач Сәгъдия. Башта шкафка, аннары сандыкларга, аннары бүлмәләргә йозак салырбызмы, диде Гамил. Йозак дигән нәрсә адәм баласының күңелендә булырга тиеш. Баланы шундый итеп тәрбияләргә кирәк. Һәм тәрбияләделәр дә. Һәр нәрсә шул исәптән акча да ачык тора. Йорттагы бу тәртипкә шул кадәр күнегелгән, читтә тәрбияләнгән малайны алып кайткач та күңелгә шик кермәгән. Бар нәрсә элеккечә турында булган. Һәм менә конверт бушаган. Улым, син күрмәдеңме? Берәрегез монда актарынмадымы дип Газимгә таба борылды ул. Малайның йөзенә ризасызлык бәреп чыкты. Нишләп актарыныйк без? Әйберең югалса тегеннән сора дип башы белән читкә ымлады ул. Теге дигәне Мөхтарны аңлата иде билгеле.
Бәлки Сәгъдия алгандыр дип уйлады Гамил. Тик нәрсәгә? Ул буш конвертны кулына тоткан килеш кабаланып өйдән чыкты. Ак яулык бәйләгән Сәгъдия оранда тәбәнәк эскәмиядә утырып сыер сава иде. Үзең генә кайттыңмы әллә дип сорады ул, ике учын сыерның тыгыз имчәкләре янында кызу-кызу уйнатып. Селтәнгән сайын бармаклар арасыннан яшел тышлы, ак эчле чиләккә сөт тамчылары шыбырдап кыйла иде. Акчаны син алдыңмы? Нинди акчаны? Гамил аңа кулындагы буш конвертны сузды. Улмы ни? 30-40 тәңкәсен алган идем шул. Калганы кая? Кая китсен шундадыр? Әйбәтләп карадыңмы соң? Сәгъдиянең тавышында шомлану чагылды. Ул таптана башлаган сыерны тынычландырырга тырышып, ян башына суккалады да, аның арт ягына бәйләнгән кыйрыгын ычкындырып, аяк үрә басты. Кулын иң башындагы тостымал ычы белән сөрткәләде. Аннары чиләген күтәреп өйгә юнәлде. Әйдә, тагын бер карыйк әле. Әйтерсең, аның гына күзе күрә дә, ул гына куйган җиреннән әйберне табып ала белә. Гамилнең тел очына сүзләрнең тырмадай ачылары килеп тыгылган иде. Тешләрен кысып, чак тыелып калды. Чөнки борылуга Җәмилнең карашына бәрелгәндәй булды. Акбашның җирән ялын сыйпаштырып торган малайның күзләрендә гаҗиз сорау, һаман бер сорау иде. Кем ул хәзер бу йортта? Туган үскән өендә, ул янтайып атка терәлеп үк баскан. Гүяки аңа ышыкланырга тели. Хайван исә юатырга тырышкандай, йомшак төкле иреннәре белән малайның кулын ялмаштыра иде. Бу күренеш мизгел эчендә Гамилнең күңеленнән мең төрле уй өермәсе куптарды. Ул гомерен, бар көчен шушы йортка, шушы гаиләгә багышлады. Мондый үҗәтлек белән башка берәр өлкәдә иҗтихат итсә, галим булып ачыш ясаса, рәссам булып картиналар язса, шагыйрь я композитор булып җырлар чыгарса, эшләнгән эшен беркем дә юкка чыгара алмас иде. Ачышлар да, китаплар да, картиналар да кала. Ул исә ширләшкә туган баланы таза сәламәт итәрлек, җан тынычлыгы белән рәхәт яшәрлек гаилә булдырды. Бу йорт салып, ихатаны ныгыту, абзарга сыер, ишек алдына машина кайтарып кую дигән сүз генә түгел. Бу иң беренче чиратта шушы йорттагы кешеләр арасындагы багланышларны ныгыту, аларны бердәм итү, рухын да, тәнен сәламәтләндерү дигән сүз. Бер-береңне аңлап, аяп, сөендереп, үсендереп яши торган җылы, якты оя булдыру дигән сүз ул. Гамил моны булдырдым дип ышана иде. Ул гаиләсеннән дә, үзеннән дә разый иде. Нинди авыр елларда да, башка күпләр түбәнәйгәндә, гаиләләре фәкыйрьлек, мискенлеккә дучар булганда, ул үзенең бу оясын саклады гына түгел, ныгытты, беректерде. Күп көч куеп ирешелгәнгә күрәдер бәлки, ул үзе кырган бу тормышының кадерен белә. Киләчәк аңа ачык кебек тоела иде. Менә хәзер шушы рухи нигез астына каяндыр су бәреп кирде дә иң кирәкле терәкләрне какшатты. Гаилә кырылмасы күз алдында янтая, ишелә башлады. Ни аркасында? Гамилнең ни гаебе бар монда? Малайның мискин кыяфәте телне тыйды. Ләкин эчтәге ачуны тагын да ныграк кабартып җибәргәндәй итте. Сәгъдия өйгә керүгә, шкаф киштәсендәге чиста тастымалларны идәнгә болгап атты да, иелеп берәм-берәм селкеп чыкты. Аннары турайып Газимгә борылды. Мондагы акчаны кем алды икән? Син түгелдер бит. Бу сүзләр малайның авырткан җиренә кадалды булса кирәк. Ул сикереп торды да: "Мин бур түгел, үз өемнән әйбер урларга. Урамнан кемне алып кайттыгыз, шуннан сырагыз", дип кычкырды. Моңарчы бер кайчанда аның атасы белән анасына каршы тавышын күтәргәне юк иде. Әмма ул гафу үтенмәде. Ишектән тышка атылды. "Менә, күрдеңме?" диде Гамил Сәгъдиягә. "Күрдеңме нишләгәнеңне?" "Нәрсәне күргән? Мин нишләгән?" "Ни карадың син, шушыны да күрмәгәч?" Гамилнең күз алдын кызыл томан булып ярсу дулкыны каплады. Ул кизәнеп, конвертны учлаган йодрыгы белән хатынының йөзенә сугып җибәрде. Сәгъдия чайкалып китте дә шкаф кырыена борыны белән бәрелде.
Күзең бармы синең? Ишеңдә җаның бармы, дип аның сайын ярсыды Гамил. Хайван да үз баласын башка бүтән белән бутамый. Ярканат булып, ярканатта миллионнар арасыннан үзенекен эзләп таба. Кем баласын тактың син миңа? Кемнең имгәген алып кайтып минем муйныма асып куйдың? Үз балаңны алкоголикка калдырып, наркоман булсын өченме? Сәгъдия идәннән тастымал алып, битен күзләрен сөртте. Ак тукымадагы кызыл шигеш янына кызыл буйлар сузылды. 15 ел бергә яшәп, хатынына бер мәртәбәдә кул күтәрмәгән Гамил моны күргәч айнып киткәндәй булды. Ләкин ачу ярсуы басылмады. Ул шап итеп ишекне япты да чыгып китте. Башка вакытта сүзгә кесәгә кирми торган, бер кайчанда үзен рәнҗетергә ирек бирми торган Сәгъдия күкрәгеннән ташыган үксүен тышка чыгармаска тырышып, канлы сөлге белән битен каплап диванга утырды. Гомерендә беренче тапкыр ул иреннән курыкты һәм беренче тапкыр аның каршында үзен йылып бетерә алмаслык гаепле икәнен аңлады. Бәреп үтерсә дә хакы бар дип уйлады. Чөнки чыннан да үз баласын ятларга биреп, өенә кеше баласын күтәреп кайткан мәнсез ана иде ул. Шушы гаеплелек тойгысыннан 13 елдан соң табылган үз баласының тыңлаусыз һәм угры булу ачысыннан зиһене чуалып, ул иренең наркоман хакында әйткән сүзләрен ишетмәгән, ишетсә дә аңлап җиткермәгән иде. Аның башында соңгы вакытта һич уеннан китмәгән, бәгырне көйдереп торган бер сорау ялкын булып янды. Ничек мин үз баламны башка белән бутадым? Нишләп танымадым? Әйе, дөрес әйтте Гамил. Кыргый җанвар да үз баласын башка белән бутамый. Ярканатта миллионнар арасыннан үзенекен эзләп таба. Алар телевизордан хайваннар турындагы тапшыруларны карарга яраталар. Чөнки башка рәтле нәрсә юк. Кайсы каналга гына тоташсаң да, затсызлык та, уятсызлык, сугышу да, үтерешү. Балалар белән бергәләшеп карарлык түгел. Табигатьтә кешеләр үрнәк алырлык күренешләр бар. Әнә, Антарктиданың бозлы ярына зәңгәр судан пингвиннар сикрешеп чыга. Текә үргә кармаланып менәләр дә, ак түшләрен киереп, кыска кара канатларын җәеп, йөгрешеп китәләр. Диңгездән җим җыеп кайтканнар. Карлы ачык яланда зур авызларын ачып балалары көтә. Чыркылдашалар, тыпырчыналар, буталышып бетәләр. Меңләгәне, дистә меңләгәне бергә. Һәммәсе бер төсле. Искитерлек хәл. Шушы тынгысыз, буталчык өердән һәр пингвин үзенең газиз баласын эзләп таба. Тымшыгындагы җимне аңа гына бирә. Әнә, зур тау кушының түшәменә паластай булып ярканат балалары сарылган. Туктаусыз үрмәлиләр, бер-берсе белән укмашып бетәләр. Җим алып кайткан әниләре алар арасында булганып йөри һәм эзләнә торгач, барыбер үзенекен таба. Нишләп соң адәм баласы үз собыен башка белән бутый? Ничек итеп ул чит баланы күкрәгенә кыса, назлый ала, аңа сөтен имезә? Хәзер инде Сәгъдия моны белә. Кыргый җанварлар арасында мөнәсәбәтләр табигать кушканча киләнә. Адәми затлар табигать кануннары белән санашмыйча ана белән баланы айыралар. Сабый дөньяга килгәч тә, иң мөһим сәгатьләрдә аларны бер-берсеннән ераклаштыралар. Йылатып, сыкрандырып, газапландырып айырым тоталар. Шул вакыт эчендә алар арасындагы табигый җепләр өзелә дә инде. Ләкин баштан кичкәннәрне ни кадәр генә җентекләп сөйләсәң дә, Гамил аңа ышанып җитмәс кебек. Хатыннарның хәлен ирләр бер кайчанда ахыргача аңлап бетерә алмый. Хәлбуки, Сәгъдия урынында булсалар, үзләре дә берни эшли алмаслар иде. Мәгәен, язмыш дигән нәрсә бардыр ул. Күрәсене күрми, гүргә кирип булмыйдыр. Бу ике баланың алмашынуы тәкъдирләрендә язылгандыр. Бәлки, бу Җәмилне зәгыйфлектән саклап калу өчен аның бәхетенә шулай кирәк булгандыр. Югыйсә Сәгъдия баласын үзләре янындагы тудыру йортында табарга тиеш иде бит. Ул башкасына китте. Чөнки анда, ераграгында, Гамилнең дә, Сәгъдиянең дә киндек әбисе, бик тәҗрибәле, күптән таныш Наилә апа эшли иде. Бер кая да барма,
үземә генә кил дип, кат-кат әйтеп куйган иде ул. Барысы да уйланылган, һәммәсе үз җае белән барырга тиеш иде кебек. Ләкин ул көнне хәлләр иртәдән үк буталып китте. Сәгъдиянең тулгагы башлангач, Гамил ашыгыч ярдәм машинасы чакырды. Әмма врач Сәгъдияне еракка илтергә теләмәде. Алайса, үз җайыгызны үзегез карагыз диде дә борылып чыгып китте. Бер кире китсә, гел кире китә бит ул. Урамга чыккач, машина тота алмый интектеләр. Автобуска утырга туры килде. Хәзер искә төшкәндә дә йөрәк жу итә. Бала шунда автобуста туган булса? Ярый, барып җиттеләр. Ихатаның капкасы икенче якта икән. Урта яшьләрдәге бер узгынчы ирдән роддомга каян кергә дип сораганнар иде. Ул әнә бер койма тактасы сынык анда. Мин шуннан чыктым диде. Аннары шикләнеп Сәгъдиянең күпергән корсагына карады. Койма ярыгыннан кысыла-кысыла үткәндә, сытасың бит инде дип сыкранып карап торды Гамил. Инде барып кергәч, Наилә апаның икенче сменада икәнлеге ачыкланды. Борчылмагыз, сезгә килеп җитешә әле ул. Беренче бала бит, тиз генә котыла алмассыз дип юаттылар аны. Алар ишәү иде. Өлкән яшьтәге бер апа белән 2 яшьтәш, Эльза һәм Сәгъдия. Кирәк бит, гомердә булмаган хәл. 3 бәби дә 1 сәгать эчендә, төнге 11 белән 12 арасында дөньяга килде. Наилә апаның танышы икәнен белгәнгәдер инде, табиба белән акушерка күбрәк Сәгъдия тирәсендә булгандылар. Янәшә өстәлдә яткан Эльзага кат-кат, син көчәнмитер дип тәкрарладылар. Ниһаят, Сәгъдия гадәттән тыш җиңеллек тойды. Сабый кычкырганы ишетелде. Табиба баланы аңа таба сузып, малай диюгә, күрше өстәлдән бала шәрелдәгәне ишетелде. Акушерка кыз, монда килегез тизрәк дип кычкырды. Ул арада халатын кия-кия Наилә апа йөгереп килеп керде. Күрше өстәл янында ыгы-зыгы купты. Берәү шприц тоткан, икенчесе Эльзаның битен чәбәкли, өченчесе пыяла графиннан чүпрәккә су агыза. Эй, Ходаем, үлеп китә күрмәсен тагын дип уйлады Сәгъдия. Тирә-юньдә ак халатлы апалар, сеңелләр бөтерелә. Балаларны сөртәләр, төрәләр, борыннарына нидер иснәтәләр, алалар, салалар. Табиба белән акушерка икесе дә яшьләр. Наилә апа аларга нидер аңлата. Шунда үлчәгәндә нәрсәдер буталып киткәндәй булды. 3 кило 200, 3 кило 600. Кайсысы? Алдан туганы. Алдан туганы ничә? Сәгъдия шунда. Буташтыра күрмәгез тагын дип куйганын да хәтерли. Аның битенә төргәк китереп терәделәр. Зур бүлмәнең саран яктылыгында кашсыз, кирфексез, йомык күзле кып-кызыл нәни йөз чагылып узды. Ничек буталсын инде? Кара менә, синеке бит инде, синеке. Хәзер исемеңне 3 җиргә тагып куябыз. 2 беләгенә, муйнына. Менә шулай дип сөйләнде табиба һәм шундук Эльза янына авышты. Ул арада сабыйларны күтәреп алып чыгып киттеләр. Балалар бүлегенә. Сәгъдия белән өлкән яшьтәге хатынны ул кыз бала тапкан иде. 6 кешелек палатага кертеп яткырдылар. Ял итегез диделәр. Бала? Баланы 12 сәгатьтән имезергә китерерләр. Тән дә, җан да бик арган, хәлсезләнгән иде. Ләкин туарылып, изрәп ял итү булмады. Төн буе коридорда лаплып йөреп шаулашып чыктылар. Соңыннан шул мәгълүм булды. Эльзаны сабые белән бергә махсус самолетка утыртып Казанга озатканнар икән. Бала тудыру йортында исә тормыш үз тәртибе белән барды. Иртән сәгать 5 тулар-тулмас, әниләр уяныгыз дип шәфкать туташы килеп керде. Хәзер балаларны китерерләр. Әйе, китерделәр. Башкаларныкын. Сәгъдиягә исә бүтән әниләрнең нарасыйларын назлап имезгәнен күзәтергә генә калды. Үз бәбиен аңа көн уртасында гына китерәчәкләр иде. Вакытны үткәрү өчен бөтен сабырлыкны җыярга туры килде. Чөнки күңелне нидер сызландырып тора. Сәгате генә түгел, минуты үтмәстәй булып тоела иде. Ярый, ярты көн узды. Балаларны янә имезергә китерделәр, ләкин Сәгъдияне бу юлы да әйләнеп уздылар. Минеке кая? Балаңның температурасы бар. Нишләп? Андый хәлләр булгалый ул. Бәлки сез соңгы айда суны аз эчкәнсездер. Йөкле хатыннарны күзәтүче врачлар
аяклар жилсенмәсен дип сыйыклыкны аз кулланырга кушалар бит. Хатыннар аз эчә. Шуның аркасында карындагы бала сусый. Нәтиҗәдә тууга температурасы күтәрелә. Зыянлы түгел ул, иртәгә берсе көнгә узар. Шулай аңлаттылар. Ләкин тагын бер көн узды. Баланы һаман күрсәтмәделәр. Температурасы нормалләшеп бетми әле. Ә балалар бүлмәсеннән туктаусыз елаган тавыш ишетелә. Иң ачынып үксегәне Сәгъдиянең улыдыр кебек тоела. Күкрәкләр шиште, сөт бетмәсен өчен аларны бушаткалап торырга кирәк. Ә анда сабыйга ни ишерәләр? Нәрсә белән тукландыралар? Бер нәрсә һич аңлашылмый иде. Ник баланы анасыннан айрым тоталар, ник күрсәтмиләр? Ләкин моны таләп итеп тә булмый. Чөнки тәртип шундый икәнне аңлыйсың. Бу илдә кеше үзенә үзе хуҗа түгел. Дөньяга килүгә сине анаңнан айырып алып китәләр. Анда айрым бүлмәдә нишләтәләр сине, ничек карыйлар, нәрсә ашаталар? Анысын әйтеп тә тормыйлар. Мәскәүдәге ниндидер түрәләр шундый кагыйдә уйлап чыгарган. Баланы тууга алып китәргә, әнкәсенең күкрәген түгел, резин имезлек каптырырга. Ярты тәүлек баланы анага күрсәтмиләр. Инде сырхаулаганы сизелсә, атналар буе күзенә дә чалындырмыйлар. Бер җирдә син башкаларның сабыйларын имезгәнен карап елап утыр. Икенче җирдә ач балаң елап ятсын. Мондыйны ир кеше күз алдына китерә аламы? Ахырда түзмәде Сәгъдия. Коридорның аргы башына барып, балалар бүлмәсенең ишеген какты. Аннан җыерчык баскан түгәрәк чырайлы ак чәчле хатын килеп чыкты. Ул бик усал иде. Баламны күрсәтегез, диде Сәгъдия еламсырап. Хатын берни әйтмичә, зур кулы белән аның битеннән этеп җибәрде дә ишекне шап итеп япып куйды. Эчтән киләгә бикләде булса кирәк. Тагын тартканда ишек ачылмады. Ә елау тавышлары көчәеп кенә китте шикелле. Сәгъдия үзе дә бала тапканнан соң ныгып җитмәгән иде әле. Шунлыктан аның кичерешләре тыелгысыз утлы иде. Фашистлар хакимлек иткән Германиядә кайбер врачлар кешеләр белән кытычкыч тәҗрибәләр үткәргәннәр дип язалар. Әгәр шундыйрак власть урнашса, һәм адәм балаларының бер ишен җәзаларга кушылса, бездә дә ак халат кигән кансыз бәндәләр табылмасмыни. Бәлки бу йортта да бардыр андыйлар. Ни гаебем өчен газаплыйлар мине? Нишләтәләр минем баламны? Аның кызган башына хәтта менә шушындый уйлар да килә иде. Фәкать бүлмәдәшләр генә аның хәлен аңлады. Жәллиләр иде. Кызчыгын имезеп утырган өлкән хатын ишек кырыендагы караватта мышык-мышык йылый-йылый күкрәк сөтен банкага савып утырган Сәгъдиягә карады да уйлангандай. Баланың температурасы булса, имезмәскә кирәк микән нисың дип куйды. Врачлар үзләре ана сөтеннән дә яхшырак дәва юк диләр ләбаса. Соңыннан бер гәзиттән укып, Сәгъдия шуны белде. Сәвит галимнәре күп еллык тикшерүләр үткәргәннән соң мондый нәтиҗәгә килгәннәр икән. Баланы беренче сулышын алуга ук ана күкрәгенә кушарга кирәк. Дөньяның алдынгы илләрендә моның дөрестлеген таныганнар. Ана белән сабыйны бер-берсеннән аермыйча бергә яткыра торган иткәннәр. Ә Сәвит иленең үзендә моның белән санашкан кеше юк. Әгәр дә шул чакта сабыйны беренче сулышын алуга анасының түшенә яткызган булсалар, аларны аермасалар, Сәгъдиягә килгән фаҗига бер кайчанда булмас иде. Ул гына да түгел. Менә шул 12 сәгать буе имезми тору аркасында аналарның күкрәгенә сөт авыры төшә. Балалар үз вакытында имәргә өйрәнә алмый. Менә шуңа күрә күпчелек балалар сөт кухняларыннан ташыган сәер ризык белән туенып үсә. Ә без яшьләрнең буыны нигә булай сыек дип аптырыйбыз. Бала тудыру йортында узган бу атнада Сәгъдия тәмук газаплары кичергәндәй булды. Җитмәсә, Наилә дә чирләп киткән. Больничный алган икән. Ниһаять ул эшкә чыгып хәлне аңлагач, Сәгъдия үз баласын күрү бәхтенә иреште. Сабыйның йөзе күгәренке булуны озак вакыт температурасы төшмәү белән, начар имүен, йомшак резин имезлеккә күнегү белән аңлаттылар. Ана кеше алдында бик мөһим, бик җаваплы, кара тиргә батыра торган бурыч тора иде. Ничек тә булса күкрәктәге сөтне киметмәскә һәм сабыйны имәргә өйрәтергә.
Койда, койсы минутта хотыланды мында Сәгъдия. Кызыл чырайлы, күгелҗем тәнле, ана сөтен күрмәүдән гаҗиз булган, зәгыйфләнгән сабыйны азаплана күкрәгенә кушкандамы? Аны кызганудан үзәге өзелгәндәме? Бәлки инде кайтып китер алдыннан баланы төреп китергән Наилә апаның бик еласа, хәле китсә, тыны була башласа, чүпрәкне аракыга манчы да суырт дигән сүзен ишеткәч, сагаерга тиеш булгандыр ул. Ләкин Сәгъдия көлде генә. Минем малайны тумыштан алкаш димисеңдер бит син. Спирт бик әйбәт дару бит ул, диде Наилә. Бер-ике тамчысы балага да зыян итмәс. Эче авыртуны басар, аппетитын арттырыр. Сәгъдиянең исә борчуы башка иде. Күгәренке тәнле, кашсыз кирфексез баланы әтисе яратыр микән? Сөлге уралган башын иеп, ике кулын тезенә салып, күзенә тулган яшьләрне йотарга тырышып утырганда, Сәгъдиянең башыннан менә шулар узды. Ирен читенең чыланганын сизеп, ул шкаф пыяласы артындагы чынаяклар аша күренеп торган көзгегә карады. Борныннан кан саркый да саркый. Туктарга вакыт инде юк исе. Шунда аның күзе сары буяулы идәнгә төште. Анда да кызыл топлар. Юып алырга кирәк, балалар күрмәсен тагын дип уйлады ул. Һәм чиләк белән чүпрәк алырга аш бүлмәсе ягына чыкты. Гадәте шундый. Борчу килсә, я берәр нәрсәгә ачуы чыкса, эшкә тотына. Кер юа, абзар тазарта, бакчага чыгып чүп утый. Хәрәкәтләнеп хәл ала, уй хисләрен бер эзгә сала. Ләкин бу юлы өзелгән үзәкнең сызлануы тынмады. Менә миңа иң якын кешем сукты. Каным идәнгә чәчрәде. Мин аны үзем юам дип уйлады ул. Ләкин ни гаебем бар минем? Кем мине аңлар да кем юатыр? Юк мине кызганучы. Ирең алдында гаепсез, Ходай каршында гөнаһсыз син диюче. Ул тезләнгән килеш юеш чүпрәк белән карасу кызгылт топларны сөртеп ала. Алары урынына яңалары пәйда була иде. Быз яуса, бала башы кадерле, таш яуса, үз башын кадерле дигәннәр. Әйе, башка төшкән таш кешенең акылын ала, үз үзен саклау инстинкты гына кала. Гамил шундыйрак хәлдә иде. Ләкин чигенергә соң иде инде. Ул ни генә әйтсә дә, Харитонов минем малай түгел. Хата килеп чыккан дип, теге егетләргә ничек кенә тәкрарласа да, аңа ышанмаячаклар. Икесенең чырайына күз генә сирпеп алачаклар. Эләкте. Капкынның да кәттәсенә китереп басты. Тозакка эләккән берәүләрнең үз аягын чәйнәп өзеп качканын ишеткәне бар иде. Менә хәзер Гамил ул җанварларның хәлен аңлады. Аңа да шундый ныклык, авыртуларны сизмәс өчен бәгыр катылыгы кирәк булачак иде. Аканы бу килеш кенә сатып җибәреп булмаячак. Төзәтер өчен акча кирәк. Эш Җәмилнең җан дустына, Аккаш байталга барып терәлде. Тиз арада һәм кыйбатка сатарга кирәк иде бу малны. Һәм мондый очракта минутында кесәсеннән зур акчаны чыгарып сала торган бердән-бер кеше Зөфәр иде. Эй алу сату, машина алу кебек эшләрдә ярдәм кирәк булса, тирә-яктагы һәммә кеше гызыр белән аңа бара. Берәрсенә түләүле операция ясатырга яки чит илдә дәваланырга кирәк булса да, аңа барып егылалар. Шөһрәте зур Зөфәрнең. Тирә-юньдә аны белмәгән, аның байлыгына, абруена кызыкмаган кеше юк. Әмма бу җирдә берәүнең дә дөньясы түгәрәк түгел. Һәммәсеннән алда булырга, һәр яхшыны үзенеке итәргә күнеккән җирән чәчлек кәттә егетнең дә тормышка ашмаган хыялы бар. Малае юк аның. Берәүләргә тик торганда булай гына бирелә торган байлыкны язмыш аннан жәлләде. Аның урынына үч иткәндәй, бер-бер артлы ике кыз бала җибәрде. Алда сөйләнгән сәбәпләр аркасында Гамил кешегә сиздермәсә дә Зөфәрнең ниләр майтарып, нәрсәләргә ирешүен гел күзәтеп тора. Аның эчендә кайнаганнарны сизә тоя шикелле. Бер заман аръяктан җәяү генә кайтып килгәндә, тыкрыктан чыккач, ул шундый күренешкә тап булган иде. Аргы очтан Аккашка атланган Җәмил килә. Каршы як капка төбендә яшькелт зәңгәр Grand Cherokee тора. Чит ил машиналарының иң затлысы кәттәсе.
Әнә, аның йылкылдап торган ишегеннән Зөфәр чыгып басты. Авылның барча ирләре, яше карты аның үзенә дә, машинасына да мөкиббән иде. Тик Гайнуллиннар бүтән төрле камырдан өйләнгән шул. Аларны кызыктырган кыйммәтләр бөтенләй башка. Әнә, үсмер малай Җәмилнең дә йылтырык тимер арбага исе китми. Чөнки ат сыртында чакта ул машинадагы абзыйдан югарырак. Бу юлы да Зөфәргә күз сирпемәде. Бөтен диккате тыкрыктан чыгып килгән Гамилдә иде. Әти дип нечкә тавыш белән урамны яңгыратып кычкырды ул. Мин ак кашның аягын яздырып кайтам әле. Кирәк, улым, кирәк. Тик карабрак йөр анда. Гамилнең тавышында ихтыярсыздан үзенә бер ирәю, мактану чагылды.